Яңы аранжировкалар эшләү, яшь йырсыларга ярдәм итү, ниндәй изгелек артистлар өчен. Был хезмәт студия эше дип атала. Ә студияла тик профессионалдар гына эшләй ала. Мәсәлән, элек йырсы булып сыгыштар яһап йөргән кеше тырышлыгы ярдәмендә тавыш операторы һөнәрен бик еңел үз итә ала. 80нче елларның адагында барлыкка килеп, 90нчыларда таркалган Аманат төркеме солисты Илдар Гафаров тап шул юлды хайлаган. Йырсы үзенең студиясына төркеменең исемен биргән. Башкортстандың иң абруйлы һәм танылган студияларының береһе Аманат уңышлы эш алып бара. Иҗат дәвам итә. Өр-яңы проекттар, йырдар, аранжировкалар эшләнә. Һәм был Илдар Гафаровтың казанышы. Төркемнең иҗат юлы бик үк озын булмаса ла, күпме матур йырдар калды. Ә Аманаттың егетләре хәзер Башкортстандың күренекле шәхесләре булды. Урал Изелбаев республикабызның иң билдәле һәм абруйлы композиторларның береһе. Роберт Юлдашев мәшһүр курайсы, ә Илдар Гафаров продюсер, Аманат студиясының директоры. Студияла язылган безнең фонограммалар Рәсәй конкурсына эләктеләр һәм без Рәсәй конкурсының лауреаттары булып киттек 90нчы елда. 12 сәгать буе репетировать итеп, үзебезнең уйнауды бик сифатлы итеп, урынына yetkереп эшләргә тырыштык. Илдар Гафаров талантлы итәкче. Аманат студияһы бик күп яшьләргә артист булып танылырга ярдәм итте. Аманат студияһы Аманат группаһынан килеп чыкты. Бездә Башкортстандың йырсылары, музыкантлары ятыла. Студияла ятылу ул сифатлы результат бирә. Үзенең иң якын дуслары, төркемдәш егетләре турасында Илдар Гафаров бик яхшы фикердә. Бер-береңне хөрмәт итү, ысын дуслыкны ныгыталар. 2002 елда башлагайнык, 2002 елда без аерылып чыгып киттек. Алмаз Гафаров Ан группаһын тидене, Урал Изелбаев Акюндут дигән үзенең студияһын эшләне. Роберт Юлдашев уй юлдан китте, ләкин без мәдәният өлкәһендә эшләгәс, очрашып торабыз. Йондоз. Был һүзне кемгә карата әйтеп була? Көндә зәңгәр экраннарда без күргән йырсыларгамы, әллә республикабызның йыр-моң өлкәһенә зур өлеш индергән талантлы белгечләргәме? Ике осракта ла улар Йондоз исемен йөртергә лаек. Аманаттың бынамын тигән катнашучылары турасында шулай итеп әйтергә мөмкин.